Эфирда Татарстанның көньяк-көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада. Зур югалту. Әлмәттә махсус хәрби операция барышында батырларча һәлак булган офицер белән хушлаштылар. Уңайлы һәм куркынычсыз булсын өчен бүген Качману бәйрәме башлана. Суга чуму традициясенә белгечләр ничек әзерләнә? Нинди ул криминалистның иҗади шөгылем? Полиция хезмәткәре язган пьесалар республика конкурсында призлы урыннарга лаек булды. Махсус хәрби операция барышында батырларча һәлак булган лейтенант Динар Кадыровны соңгы юлга озаттылар. Мәтәм митинги Нефтче мәдәният сараенда мәрхүмнең туганнары, якыннары, башкарма комитет һәм Татарстан Республикасы хөкүмәте вәкилләре катнашында узды. Динар Кадыров Әлмәттә туып үскән, Риза Фәхретдин исемендәге 1-нче гимназиядә укыган, Казан федераль университетын тамамлаган, соңрак армиядә хезмәт иткән. Узган елның октябрендә махсус хәрби операция зонасына өлеше мобилизация кысаларында чакырыла, взвод командиры була. Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов Динар Кадыровның туганнары һәм якыннарының кайгысын уртаклашты. Хочется только сказать огромное спасибо за героизм, за его жизненную позицию. Именно такими ребятами мы всегда гордились. На них, по сути, и держится наша страна. Митинг чәчкәләр соло белән тәмамланды. 19 гыйнварда православие динен тотучылар Качману бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Бу көнне күпләр традиция буенча изге суга чума. Моның өчен Әлмәттә 2 бәке җиһазландырыла. Алар Ямаш авылы һәм шәһәр күлендә урнашлачак. Соңгысын безнең иҗат төркеме күреп кайтты. Шәһәр күле буенча пычкы тавышы һәм бензин исе таралган. Әлмәт коткаручылары якынлашып килүче бәйрәмгә әзерләнә. Боз калынлыгын белгечләр беренче тапкыр каты суыклар үткәч үлчәгән, 50 см тәшкил иткән. Мондый калынлыктагы боз хәтта 5 тонналык йөк машинасында күтәрә ала ди белгечләр. Качману бәйрәмендә 2 урында чуму булачак. Бәкеләр шәһәр күле һәм Изге Чишмәдә Ямаш авылы янында җиһазландырылган. Соңгысында 2-3 көн дәверендә чуму мөмкинлеге бирелә. 18 числа 20:00 Сәгать кичке 8-дә гыйбадәт кылу көтелә. Ул якынча 30 минут дәвам итәчәк һәм 9-нчы ярдан кыюны башлана. Боз калынлыгы 50 см-дан артык тәшкил итә. Для проведения всех мероприятий мы проверили толщину льда. Беренчеләрдән булып боз калынлыгын һәм су температурасын кышкы йөзү буенча Татарстан чемпионатында катнашучылар һәм тамашачылар сынап карады. Быел да моржлар беренчеләрдән булып суга чумарга тиеш. Уңайлы һәм куркынычсызлык өчен баскычлар куела. Су кыйну урыны кеше бәкегә бер яктан кереп, икенче яктан чыга торган итеп ясалган. Узган еллар тәҗрибәсенә таянсак, мәйданчыклар 700-гә якын кешене кабул итәргә әзерләнә. Суга чумучылар җылынсын өчен махсус палаткаларда каралган. Анда кайнар чәй белән сыйланырга мөмкин булачак. Җимерек юл, салкын фатирлар һәм үзара салым. Баулы районының иң ерак урнашкан авылларының берсе булган Татар Канызында әнә шундый проблемалар турында фикер алыштылар. Авылларда бу атнадан халык җыеннары башланды. Башкарылган эшләр, киләчәккә планнар һәм борчыган мәсьәләләр турында Айгөл Хөсәенова җиткерә. Җыен авыл мәдәният йортында узды. Без җыелышка килүчеләрне нинди проблемалар борчуы белән кызыксындык. Стеналар бик юка, салкында. Нык яксак та барыбер җылынмый, җылылык җитми. Проблема менә шул. Нинди 500 метр менә шунда юлны эшләргә кирәк. Җәй көне тузан менә шушы дум каршында. Машинада и знак куярга кирәк анда. Ату төнне белмисе дәллекләр килеп керә шунда. Әлеге сорауларына авыл халкы соңрак җавап алды. Җыелышны Кандыз авыл җирлеге башлыгы Мәхмүд Насибуллин ачып җибәрде. Аның чыгышыннан күренгәнчә, авыл җирлегендә 750 кеше теркәлгән, 370 хуҗалык бар. Авыл җирлеге башлыгы башкарылган эшләргә нәтиҗә ясады. Алга таба планнар белән таныштырып китте. Үзара салым акчасына Кандыз елга аша салынган 4 басманы ремонтлау. Ул узун басмалар 24 метрдан алып 32 метрга кадәр. Күпмедерлешенә Урамlarını şübülenlerden çıkartу, uramlarını kışkışırda koldan çıkartу. Su sistemасына profilaktik ремонт işleri ütkәрü planlaştırıla.
Җирлек башлыгы авыл халкын үзара салым акчасын җыюда актив булырга чакырды. Быел аның күләме 300 сум. Районда иң зур хуҗалыкларның берсе булган Исламгалиевлар крестьян фермерлык җитәкчесе Вахит Исламгалиев та сүз алды. Бүгенге көндә хуҗалыкның 8500 гектар җире, 725 баш мөгезле эретерлеге бар. Җитәкче сүзләренчә, хуҗалык техника белән тулысынча тәэмин ителгән. Соңгы елда 90 миллионлык техника алынган. Эшчеләргә хезмәт хакын вакытында түләп баралар. Хуҗалык махсус хәрби операция зонасындагы хәрбиләргә гуманитар ярдәм дә күрсәтә. Аның өчен алар 300 мең сум акча күчергәннәр. Барлык чыгышлардан соң җыенга килүчеләр үзләрен борчыган сорауларын бирде. Мәсәлән, 3-4 ел элек авыл урамының берсендә Комташ катнашмасыннан 1 чакрымга якын юл салынган булган. Biz asfalt soramıyoruz. Bizde asfalt gerekmiyor o çevrede. Bunlar şu meselede aldığı yılda Kutmeler, Kutalavan Hazaray'ın şu Garavini Besoçlu yol soru meselesinde bize yardım edermez mi? Onlar bu programı girgen, Allah verse kilesi yılını запустится bizden rayonda. Кондыз авылындагы күп фатирлы йорт өлкәне Сирина Вагызова да үз сорауына җавап алды. Тәрәзәләребез инде алышынган, ишекләребез 2 катлы, ләкин чыдап булмый, котеллар яхшы, двухконтурный. Нибез стенабыз безнең юка дип санала. Шуны тышлап булмас микән? Шифка дома буенча, уйлап барабыз. Шулай ук авыл территориясендә буа-буу, электр баганаларын алыштыру турында да сораулар яңгырады. Айгөл Хөсәйнова, Артем Артемьев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Күренекле татар язучысы һәм Татарстан эшлеклесе Рабит Батулла тумышы белән Зәй районыннан туган якларында ул еш кунак була. Түбән Биш авылы мәктәбе укучылары һәм мөгаллимнәре танылган якташларына багышланган музей ачу өчен грант тоттылар. Аделя Борханова дәвам итә. Түбән Биш мәктәбендә язучы Рабит Батулланың озак еллар тупланган мирасын кадерләп саклый беләләр. Язучы үзенең мактау кагазларын, тормыш-көнкүреш экспонатларын мәктәпкә бүләк иткән. Февраль аенда язучының үзе катнашында музей ачылырга тиеш. 2021 елда Рабит Батулла үзенең озак еллар тупланган мирасын, мактау кагазларын, тормыш-көнкүреш әйберләрен мәктәпкә бүләк итте. Мәктәбездә шуларның бергә җыеп музей бүлмәсе оештырылды. Бер якта язучының төрле елларда басылган әсәрләр тупланмасы, икенче киштәдә бүләк итеп бирелгән сөлгеләр урнаштырылган. Мәсәлән, Кукмара сөлгесенең 1 гасырлык тарихы бар. Батулланың танылган Каракүл бүреге дә кадерле урын алган. Музей кабинет Татарстанда яшәүче халыкларның гореф-гадәтләрен саклау һәм үстерүгә юнәлдерелгән проектта грант оту хисабына оештырыла. Бу кабинетка балалар бакчасыннан алып югары сыйныфларга кадәр барлык укучыларда музей дәресләренә йөриләр. Музей дәресләрендә төрле чаралар еш үткәрелә. Анда алган белемнәр безгә татар теле һәм әдәбиятыннан һәм башка фәннәрдән үткәрелгән олимпиадаларда катнашырга һәм призлы урыннар яуларга ярдәм итә. Рабит Батулла иҗатына хөрмәт һәм кызыксынуны укучыларда гына түгел, бакчага йөрүче сабыйларда да тәрбияләргә тырышалар. Биредә шулай ук хөрмәткә лаек якташларыбыз Түбән Биш мәктәбен тәмамлаган Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә ия шагыйрь Мөдәррис Әкләмов, театр артисты Наил Дунаев иҗатлары да тирәнтен өйрәнелә. Аделя Борханова, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Криминалист, драматург. Беренче карашка бу сүзләр капма-каршы мәгънәләргә ия. Ләкин киләсе сюжетыбыз герое аларны берләштерә алган. 10 еллык стажы булган эксперт-криминалист Артур Ибрахимов татарча пьесалар язар өчен дә вакыт таба. Узган ел ахырында ул хәтта Камал театры оештырган конкурста призер исеменә лаек булган. Главное сердце нашей лаборатории. В этих приборах мы исследуем наркотики, а вот в этом приборе алкоголь. Артур Ибрахимов полициядә 10 ел эшли. Казан дәүләт институтын тәмамлагач, ул армиягә китә. Соңра хокук саклау органнарына хезмәткә килә. Бер көн эчендә аның лабораториясе аша дистәләгән матдә уза. Соңгы вакытта эксперт-криминалист раслаганча, синтетик наркотиклар белән ешрак эш итәргә туры килә. Авыр опиоид, энә аша кулланыла торган матдәләр белән 2000 еллар башында ук тыелган препаратларга ияләшүчләр генә эләгә. Артур биотехнологиялар юнәлеше буенча эшли. Бу тема буенча ул курс һәм диплом эшләреннән тыш берничә фәнни эш һәм мәкалә язган. Моннан тыш Артур Ибрахимов нәфис әдәбият белән дә шөгыльләнә. Яңа ел алдыннан ул Камал театры оештырган яңа татар пьесасы конкурсы призеры исеменә лаек булды. Эксперт-криминалист үз әсәрләре белән драматургия номинациясендә 2нче һәм 3нче урыннарны алган. Кулъязма белән иҗади хезмәттәшләр дә танышкан. Конкурс пьесаны сәхнәдә дә күрү мөмкинлеген бүләк итә. Иҗатташлар да әсәрне югары бәяли. 3нче урын алган аның әсәрен укып чыктым. Ул әсәре дә бик матур, бик әйбәт. Ул әсәрне
әзрәк нидер кысаларга кертәсе бар. Инде менә бу бүгенге көнге әсәре сәхнәгә менәргә лаек бүген үк дигән фикердәм. Якын киләчәктә фәнни комедия һәм драма дөнья күрергә мөмкин. Ике әсәр дә иҗтимагый сораулар күтәрә. Бабайның бабасы, буыннар мөнәсәбәте, күрше авыл дәгалары, халыклар һәм диннәр дуслыгы турында. 3 пьеса иҗат итүгә һәвәскәр драматургның ярты ел вакыты киткән. Аларның берсе генә бәйгенең финалына барып җитмәгән. Әсәрнең сәхнәдә ничек ишетелүен белү өчен Әлмәт театры труппасы укулар оештырды. Начар, брат. Роберт аптырап сискәнеп куя. Гафу итегез. Минем исемем Роберт. Барысы да яхшы булган очракта киләсе айларда театр репертуары яңа спектакль белән туланачак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар безнең сайтыбызда урнаштырыла. Без социаль челтәрләрдә бар, хәбәрләр юлагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.